Әмирхан Енекей. Матурлык. Күптән, бик күптәннән булган вакыйга. Әмма бүгенгедәй күз алдымда. Без 3 шәкерт бер атка утырып, яз мәдрәсәсеннән авылыбызга кайтырга чыктык. Дөресрәге, гыйлемдар белән без икәү бер авылга, Чуаркүлгә кайтабыз. Бәдретдинне юл өстендәге Ишле авылына калдырып китәргә тиешбез. Тагын шуны да әйтим. Безне ялкау гына юртып алып кайткан күк алаша гыйлемдарларныкы иде. Без авылда алар белән күрше генә торабыз. Шул сәбәпле гыйлемдар белән мин алырга бер язын безнең ат килсә, икенче язда алар аты килә торган иде. Бәдретдин безнең чираклы юлдашыбыз. Дөрес, без мәдрәсәгә бер үк вакытта җыелабыз, бер үк вакытта таралабыз. Ләкин моңарчы аның белән бергә кайтырга туры килгәне юк иде әле. Бәдретдин кешегә бер дә ик булырга яратмый иде. Укулар беткәч тә ул базарга килгән авылдашларның берсенә ияреп китә дә бара, яки ялгыз үзе генә 30 чакрымдагы авылына җәүләп сып тора торган иде. Бу юлы инде без аны үзебез сырап дигәндәй бергәләп кайтырга күндердек. Бәдретдин безнең мәдрәсәдә иң ярлы шәкерт иде. Аңа авылыннан бернинди дә ярдәм килми иде. Тик Ишледән базарга килүче берәрсе бик сирәк кенә аңа әнисенең киндер чүпрәккә җибәргән тарый пиен яки берәр юмарланмайын кертеп чыга торган иде. Бәдретдин шуны да бик нык кыенсынып, нигә инде бу? Әнкәйгә әйтегез. Мин ач түгел, үзеннән үзеп җибәрмәсен дип алып кала иде. Һәм шул майны ул ни өчендер без белән чәнчеп ашый иде. Шәкертләр аңардан нигә алай итәсең дип сорасалар, Бәдретдин көлгән булып кына, без белән ашагач озакка җитә ул дип әйтә иде. Илдә чыпчык үлми дигәндәй, безнең Бәдретдин дә бик интегеп, ачка киселеп булса да, укуын әнә шулай дәвам итте. Һәм бик яхшы укый иде ул. Хәер, бу күп сыналган нәрсә. Рәхимсез нужада торып укыган ярлы шәкерт гадәттә бик сәләтле булып чыга. Башкача мөмкин дә түгел. Бай шәкерт әйтик, туң күчән булса да, мәдрәсәдә теләсә күпме ятала. Ярлы шәкерт начар укыдымы, беренче кыштан ук мәдрәсәдән ишарга мәҗбүр була. Аннары ярлы шәкерт бик яхшы укыса гына, үзенең матди хәлен беркадәр җиңеләйтә ала. Менә безнең Бәдретдингә дә ул замандагы тел белән әйтсәк, истиқаматлы ва иҗтиһатлы шәкерт булганга күрә, байлар иганәсеннән ара-тирә ярдәм тия иде. Начар укучыларның дәресләрен хәзерләшкән өчен аңа азмас тама иде. Хәлфәләргә дә ул булышкалы иде. Аннары авыру сырхауларга дугалыклар, аятел көрсиләр күчереп тә азрак бакырлар төшергәле иде. Кыскасы, эшсез тормый иде шәкерт. Ләкин эшне дә, ярдәмне дә ул үзе бер вакытта сорап алмый иде. Мин бит ярлы, миңа ярдәм итү сезнең вазифагыз дигән әрсез мискинлекне без аның йөзендә бер кашан да күрмәдек. Табигаты белән ул, ничек дим, шундый тигез, сабыр хулыклы бер егет иде. Ялагайлана да белмәс, масая да белмәс, яхшы белән яхшы, яман белән алыш бирише юк. Андыйлардан үзен ничектер бөтенләй читтә тота белә иде. Тагы шунсы кызык. Никадәр генә ярлы булмасын, ул берәүдән дә берәрсе дә сорарга яратмый иде. Гадәттә шәкертләр аңардан гел ансын, монсын сорап торалар иде. Чөнки аның үз кулы белән ясалган каеш тупсалы әрҗәсман сандыгында мәдрәсә тормышы өчен кирәк бөтен нәрсәсе. Энәсе дә, җебе дә, уймагы да, бизе дә, пәкесе дә, искәге дә, көзгесе дә, төрле каләмнәре дә, кагаз дәфтәрләре дә, хәтта җилем белән балавызы да саклана торган иде. Ничек җыйгандыр аларны? Ләкин һаман шул ярлыгым кешегә йөк булмасын дип тамагыннан үзеп булса да тырышкан күрәсең инде. Дөрес, ул калын-калын дәрес китапларына бик мохтаҗ иде. Ләкин булган кадәрсен бик пөхтә тышлап, битләре керләрмәсен өчен көмеш кагазлардан тоткыч ясап, кадерләп кенә саклый иде. Ул заманда
ягъни революциялы елларында шәкертләрнең яңа әдәбият белән мавыгы искиткеч кичәйгән иде. Икмәк шикелле үк зарури бер нәрсәгә әйләнеп киткән иде безнең өчен әдәбият. Һәрбер шәкерт төпләп алган калын дәфтәренә җыр күчерә, шигырь күчерә, хәтта романнардан өзекләр күчерә. Ике шәкертнең берсе шигырь яза. Бик күпләр Сәгыйть Рәми белән тилеп йөри. Аңа йөрәләр. Аңа ашарга тырышалар. Аны яттан сөйләп йөриләр. Дөрес, безнең барыбыз өчен дә бөтенесеннән өстен, бөтенесеннән якын Тукай иде. Иң күп күчерелгән, иң сөеп укылганы да Тукай иде. Шигырь шире безнең Бәдретдингә дә йоккан иде. Ул да яза иде. Ләкин язганын бер вакытта күтәреп, ишрагын берәүгә укып йөрми иде. Аны сорап укытырга да күндерү иштен иде. Инде укый калса, аның әйберсе башкаларның кытыслы зар еламчыгына язылган. Күбрәк табигать күренешен гади генә сүрәтләгән. Яки үзенчә берәр тормыш фәлсәфәсе әйтергә тырышкан, гади генә, кыска гына шигъри парча булып чыгардырган иде. Әнә шундый сәер генә, серле генә һәм сөйкемле генә бер егет иде безнең Бәдретдин шәриктәшебез. Ярый, сүз узынга китте. Без бит әле ишәүләшеп читән Тарантаста хозур гына авылыбызга кайтып барабыз. Юл такыр, тузан юк. Күк алаша ишенә кату түшүдән гырт-гырт иткән тавыш чыгарып, үз киенә салмак кына юырта. Күптән түгел май урталарында беренче җылы яңгырлар яубызган иде. Хәзер бөтен нәрсә дәррәү кузгалып, күтәрелеп, үсеп бара. Арышлар сабакка сузыла башлаган. Бодайлар куе булып, кучкыл яшел булып, егетләр мыйгыдай сузылып кына чыгып килә. Сөрелмәгән чирәмнәрдә яшелүлән былтыргы кырган үләнне басып, каплап та киткән. Кайберләр инде чәчәкләрен ачарга өлгергән. Юл буена этешәгесенең беренче ал кыңгыраулары. Әйтәсе дә юк. Табигатьнең иң саф, иң сада, иң ямьле чагы. Безгә кыш буе мәдрәсәдә киеп яткан шәкертләргә бу чиксез иркен, якты, җылыкай дөнья искиткеч тансык иде. Шифалы, рәхәт иде. Без аны иснәп тә, сулап та, күзләребез белән күреп тә туя алмыйдык. Баштарак без әлдән әле Тарантастан төшеп, аякларыбыз җирнең йомшаклыгын бер рәхәтләнеп татсын дигәндәй, чирәмгә кирип киттек. Йөгерештек, куштык, иелеп чәчәкләр үздек. Бәдретдин тау юасы тапты. Аны өзеп чәйнәдек. Мин безнең авылда тәмлекәй дип итә торган сабагы 4 кырлы озын гына бер үсемлекне җыйып алдым. Аны да тиресен суеп ашап карадык. Бәдретдин әйтә, моны башкортларда кияү камчысы дип йөртәләр ди. Чөнки шундагы менә шушы бөреләре зәңгәр чәчәк булып ачылгач, ул чынлап та шуклы камчыга ашап китә ди. Ә безнең гыйлемдар озын сыйрак гел йомран эзләп чапты. Туктап, ике учын кушлап, сызгырып та карады. Ләкин хәйләкәр җәнлек шәкерт сызгырганын сизә иде ахырсы. Ясыннан чыгып, кылапларын тыргызып, арт тәпиләренә утырмады. Юл буе безне тургайлар сайрап узатып барды. Ә беләсезме? Тургай сайравының сихры нәрсәдә? Иңелек сынаганыгыз бардыр. Тургай сайраганда җир өстенә җиңелчә генә уйчан, моңсу бер тынлык җәелә. Әйтерсең, барлык табигать, барлык җан иясе, әдипләр әйткәнчә, сукут калып, тәмам мөкиббән китеп, бары аны гына тыңлый. Аны тыңлап, сөйнешле, сагышлы, ләззәтле бер рәхәткә чума. Икенче сихры шунда ки, тургай сайраганда дөнья ничектер искиткеч җәелеп,
киңәеп, яктырып киткәндәй була. Әнә шул югарыда кечкенә кыршык талпынган күкнең үзе шикелле үк җир йөзендә иксез-чиксез булып, гаҗәеп тын, нурлы булып тоела башлый. Белмим. Бу вакытта бүтән кошлар сайрый торганнардырмы? Игътибар иткәнем юк. Әмма бер кошның тавышы бөтен җир өсте тургайлар сәләвеннән үзлексез чыңлап торса да, безне сискәндереп, колагыбызга килеп керә. Бу кәкүк. Табигать тарафыннан кешеләргә бик мөһим бер нәрсәне искә төшерер өчен яратылган күзгә күренмәс сәер кош. Юлдан шактый читтә торган күксел урман янынан узганда, без аның да кисәтүле тавышын ишеттек. Шулай кәефләнеп, күңелле генә кайта торгач, без ниһаять Ишле авылына да якынлаштык. Юлга чыккач та Бәдретдин безне Ишледә туктап, чәй эчеп алырга чакырган иде. Без билгеле кыстатып тормадык. Шәриктәшеңә кереп, чәй эчеп, күңел ачып чыгу шәкертләр өчен табигый бер низам инде ул. Авылга җиткәндә генә Бәдретдин дилбегәне үзен алып, атны олы юлдан уңга кайырды да, бәбкә үләне түшәлгән җир өстеннән генә иң арт урамга таба алып китте. Һәм озак та үтми, шул урамның иң читендәге, бүтән йортлардан аерылыбрак, ялгыз гына торган бер өйнең каршысына безне китереп тә туктатты. Без фәкыйрь кешеләргә керәсезне белеп килә идек. Әмма бу кадәр ярлы хуҗалыкны күребез дип, һич тә көтмәгән идек. Хайыр, моның хуҗалык дип атар җире дә юк иде. Шыр кырда утырган бәләкәй генә ялгызый, үзе искиреп, тузып, яртлаш җиргә кереп беткән. Салам түбәсе чиреп, каралып, тирескә әйләнә башлаган. Әйтерсең, шуның авырлыгыннан өйнең кайбер бүрәнәләре бүселеп чыккан. Ишек тәрәзәләре кыйшайган, ә тәрәзә пыяллары тора-тора инде яшькелт зәңгәр төскә кергән. Капка юк, кыйма юк. Тик урам яклап, такыр яклап, ике рәт киртә сузылган. Ишек алдын кырүләне басып киткән. Анда шикеткәләр тызбыз сикерешәләр. Димәк, бер нинди аяклы мал да юк. Без инде хайран булып, гаҗәпләнеп калуыбызны Бәдретдиннең үзенә ничектә сиздермәскә тырыштык. Арбазы төшмәгән ачык ишек алдына узып, түбәсе чыбык-чабыклар белән ябылган иске генә бер шитән абзар алдында атыбызны туктаттык. Өйдән кечерәк буйлы, ак чырайлы, җирән сакаллы, арык эшән генә бер абзый чыкты. Аның өстендә киндер күлмәк, тез башларына зур ямаулар салынган кижилештан, башында мискин бүрек, аякларында тулайык белән тузган чыбаталар иде. Ул Тарантас янына килеп, бары улым дип кенә Бәдретдин белән күреште. Аннары безгә дә шулай сүзсез генә ике кулын сузды, һәм шунда ук ат башына барып, аны тугара башлады. Бәдретдин сандыгын күтәреп өйгә ашыкты. Ишегендә бер хатын күренде. Ләкин ул ни өчендер тиз генә кире борылды. Бу Бәдретдиннең әнисе булгандыр күрәсең. Тик менә аның ишектән чыгар-чыкмас кире чигенүе безне бераз гаҗәпләндерде. Атны тугарып бетүгә Бәдретдин өйдән чиләк белән су, чүмеч белән тастымал күтәреп чыкты. Чирәм өстендә генә чиләктән бер-беребезгә су куеп юынып алдык. Күңелгә кымганнары да юк күрәсең дигән уй килде. Һәм без бер нәрсә күрмәгән, белмәгән булып кыланырга, яки ваемсыз гына сөйләнергә ничектер сүз дә, сәләт тә таба алмый идек. Ләкин Бәдретдин үзе тыныч иде. Һәр хәлдә оялу, уңайсызлану кебек бер нәрсә дә сиздерми иде. Юынып беткәч, сәлам биреп, өйгә кердек. Бәдретдиннең әтисе бер читтәрәк торган килеш, безне бик гади генә әйдәгез, шәкертләр дип каршы алды. Караңгырак кына өй ичендә тышкы ягы кебек искиреп, тузып беткән иде. Ләкин күп генә искиреп тузып бетмәсен, аның бүрәнәләре тыма балавыздай сары көлән иде. Тапталып кырылып ашалган идәне дә
шип-чиста иде. Үйнең бөтен түрен иңләп, өстенә киез җәелгән зур сәке тора. 2 урындык, 1 эскәмия, мич буенда тагын бер бүкән тора. Менә җиһаз дигән бар шул гына. Мич алды иске генә чүпрәк чаршау белән бүленгән. Анда кемнеңдер озын гына итеп чыра теле ишетелә. Өйгә кергәч тә безнең иң элек күргән кешебез сәке түрендә стенага терәлеп, текә генә утырган бер бабай булды. Бабай Хызыр Ильяс төсле ап-пак сакаллы, ап-пак күрмәгештәннән иде. Бары тик башындагы беленгә әйләнгән түбәтәй генә аның күксел кара иде. Без бабайга күрешер өчен кулларыбызны суздык. Бабай селкенмәде. Бәдретдин ашыгып әйтеп куйды. Бабакай, шәкертләр синең белән күрешергә телиләр. Шулаймыни? Бәрәкалла, диде бабай, аз гына җанланып, һәм безгә кипкән зур каты кулларын сузды. Күзләре ачык булса да, ул дөм сукыр иде. Без утырышып дуга кылдык, һәм шәкертләрчә кулларыбызны тез өстенә куеп, бер мәлгә тынып калдык. Безнең үзебезгә сүз башлавы билгеле кыенрак иде. Ләкин гаҗәп хәл, хуҗалар үзләре дә сүзсезләр иде. Гомумән бу өйдә сүз бик аз сөйләнә булса кирәк. Ничектер без шуны бик тиз сизгәндәй булдык. Бабай үзенең ичке дөньясына киткәндәй, текә каткан килеш тып-тын утыра. Бәдретдин әрле-бирле йөренә, нидер әйтмәкче дә шикелле, ләкин сүз таба алмый кебек. Әтисе башта мич буендагы бүкәндә безгә бераз шаккатып утырды да, аннары торып, сәке кырыена чәй урыны әзерли башлады. Иске генә кижеле ашъяулык китереп җәйде. Мич кашагасыннан кайсы замазка белән ябыштырылган, кайсының сабы кителеп төшкән кечкенә чынаяк алып куйды. Кыска гына чалгы пычагы, чүпрәккә төргән ярты ипи, тустаган белән сөт китереп куйды. Бәдретдин үзенең сандыгыннан 1-2 шикәр алып, шуны ашъяулык уртасына салды. Бераздан чаршау эченнән әкрен генә булды, улым дигән сүз ишетелде. Бәдретдин кереп, самавырны алып чыкты. Бу самавырында борын һәм колак төпләре кургашым белән ямалып беткән иде. Бәдретдин безгә сәкегә менеп утырырга кушты. Без менеп, аякларын бөкләп утырдык. Шуннан соң алдыбызга 3 аяк белән йомырка төбәсе килде. Без әле ашка сузылмыйча хуҗаларның утырганын көтә идек. Ләкин бабай да урыннан кузгалмады. Абзый кеше дә бүкәннән тормады. Шул чагында Бәдретдин йомшак кына чаршау эченә дәште. Әнкәй, чәй ясарга үзең чык инде. Әткәнсең, диде чаршау эченнән әнисе акрын гына. Әткәйме? Юк, син үзең яса инде безгә, диде Бәдретдин, ничектер бик ихластан үтенгәндәй итеп. Чаршау эче бераз тынып торды. Аннары киндер күлмәк өстеннән шулай ук киндер алгапкыч булган өйек чалаталы хатын ситса яулыгының читләрен битенә тартып һәм башын иеп кенә чыкты да самавыр артынарак килеп утырды. Аңа күтәрелеп карагач та минем йөрәк әллә нишләп китте. Дөресрәге, яшермичә әйтим, бер чиркану тойгысы йөрәкне эштеп җибәргәндәй булды. Бичара хатынның бөтен битен күсен кайчандыр кичергән рәхимсез чәчәк зәхмәте тәмам бысып бетергән иде. Өстенә карап, моны сөйләп тору авыр, ничектер тел бармый. Ләкин шулай да сул күзенең бөтенләй кысылып, уң күзенең иләмсез зурайып калуын әйтмичә булдыра алмыйм. Чөнки шушы яшь пәрдәсе аша караган кашсыз, керфексез күзендә бичараның бөтен ички җаны чагылырга гына тора кебек иде. Әйтерсең, бу һич булмас яшел моңсу күз
аның шәрәләнеп калган бердән-бер күңел көзгесе. Аны күреп, беренче чиркану һәм кызгану тойгысын кичергәч тә, күңелгә иң башлап шундый уй килде. Ничә итеп Бәдретдин бу бәхетсез әнисен чакырып алырга һәм безгә күрсәтергә җөрьәт итте икән? Без бит гадәттә кешене куркытырлык ямьсез яки гарип туганнарыбызны ятлар күзенә күрсәтмәскә тырышабыз. Хәтта әнибезне дә. Әгәр ул менә шундый булса, үзебез чакырып алып күрсәтергә кыймас идек. Уңайсызланыр идек, ялыр идек. Бәдретдин бу кыен хәлне бөтенләй күрми, аңламый микәнни? Әллә күрсә аңласа да, бик тирән яшерә беләме? Әҗинги шул арада чынаякларга чәй ясап, йөзен самавыр артына яшерә төшеп, безгә сузды. Без башларны күтәрмичә генә, сүзсез генә чәйбезне эчәргә тотындык. Бәдретдин безне кыстап, "Ягез әле, шәрикләр, ни бар белән ашап кына чигез, ашап кына" диде. Һәм аның тавышында мин көткән уңайсызлану яки уялу ник бер ишетелсә иде. Йомырка тәбәсен капкалап, икешәр чынаяк чәй эчкәч, без чәшкәләребезне капладык. Бәдретдин, синең ярлыгыңнан булса кирәк, үз алдына сиздермәскә тырышып кына бер сулап куйды. Аннары кисәк кенә аягүрә басты да, "Булмаса мин сезгә үземнең китапларымны күрсәтим әле" диде. Һәм тәрәзә башына ясалган кичкенә шүрлектән бер өем китапларны алып безгә бирде. Без бер чыкканга куанып, шуларны карый башладык. Монда яңа әдәбияттан 2 роман, 4-5 шигырьләр мәҗмугасы, иске әдәбияттан шактый тузган "Бүз егет", "Тутинәмә", "Ләйлә вә Мәҗнүн", "Каһарман катил" кебек китаплар һәм гарәп-фарсы телендә берничә дәресләр бар иде. Без күбрәк вакыт үтсен өчен бу китапларның кайсы укылган, кайсы укылмаган, кызыкмы, түгелме, шул турыда сөйләшкәләп утырдык. "Минем бит әле сезгә, шәрикләр, тагын бер күрсәтәсе нәрсәм бар" диде Бәдретдин. Һәм яңадан торып, шүрлектән кичкенә генә скрипка алды. Бу кулдан гына ясалган, буялмаган, хөрти генә бер скрипка иде. Без гаҗәпләнеп сорадык. "Каян бу синдә?" "Үзем мәтәштергән булам инде" диде Бәдретдин, һәм скрипканың тонык кына тавыш чыгарган кылларын киләргә тотынды. Аның кубыз уйнавын, мандолин чирткәләвен без белә идек. Әмма скрипка? "Эй, Бәдри, нигә моңарчы яшердең" дидек без. "Мәдрәсәдә Сәгыйд скрипкасын алып, үзеңне уйнаткан булыр идек бит." "Уста барда кулың тый" диде Бәдретдин, тыйнак кына елмаеп. Ул айлар буе кул тимичә яткан скрипкасын шактый озак азапланып киләде. Шул чакта мин аның әнисенә күтәрелеп карадым. Ана үзенең шәкерт улына шундый бер бәгырьгә төшәрлек тирән мәхәббәт белән, бәхет сөенеч белән сихерләнеп, эреп, мөкиппән китеп карап утыра иде ки, мин хәтта йөрәгем тәне белән әллә ничек тетрәнеп куйгандай булдым. Аңлыйсызмы? Күз алдыгызга китерә аласызмы? Гүя бу зурайып ачылган сыңар күздәге сихри карашта бер адәм затына гына түгел, бөтен җан иясенә хас ниндидер менә үзе эшләгән мөгъҗизага таң калу, шуңа чиксез куану, шуның белән әйтеп бетергесез горурлану ап-ачык чагылып тора иде. Ул тапкан бит бу баланы. Ул имезгән бит аңа күкрәк сөтен. Ул шушы сөлек кебек егетнең әнисе бит. Шәкерт әнисе. Гыйлем иясе булачак кешенең әнисе. Ихтиярсыздан йөрәгем үкси башлап, мин тизрәк башымны түбән идем. Бәдретдиннең уйнавын барыбыз да шылт та итмичә, тып-тын калып
тыңлап утырдык. Бу ярлы өйнең һавасында ук ниндидер бер авыр сагышлы моң, мәңгелек моң йөзә кебек иде. Текәгенә катып утырган ап-ак бабай ни уйлый? Бүкән өстеннән бер генә кузгалмаган абзый кешене кичерә. Моны белү һич мөмкин түгел иде. Тик шушы моң эчендә томан аша караган тулы ай төсле Бәдретдиннең әнисе үзенең сүзсез шатлыгы белән яктырып утыра. Нинди язмышлар бәйләгән бу кешеләрне? Нинди серләр саклана алар арасында? Бер-ике уйнагач, Бәдретдин ниһаять әнисенә дәште. Әнкәй, сиңа нәрсә уйныйм? Әнисе бер мәлгә балаларча кызарып, шул вакытта куанычыннан тагын да балкыбрак китте. Ләкин кайтарып сүз әйтә алмады. Әнкәй, син шушы кини ярата идең бит, диде Бәдретдин. Һәм салкын чишмә киен уйный башлады. Аның сүзләреннән дә бигрәк шул кадәр гади, табигый, җылы якын итеп дәшүе минем соңгы шикләремдә шилпәрәмә китерде. Әнисе өчен уңайсызлану дигән нәрсәнең әсәре дә юк икән Бәдретдиндә. Кая ул уңайсызлану? Берәүне дә күрмичә, бары әнисенә, әнисенең генә шул башта безне чирканырга мәҗбүр иткән шадра, чалыш, акайган күзле йөзенә генә карап, ул искәркәсен уйнады. Аның бу аз гына моңсу уйчанлык, яшерен генә кызгану белән өртелгән җитди җылы карашында әнисен изелеп ярату гына түгел, аны беткәнче аңлау, кадерләү, юату сизелеп тора кебек иде. Белмим, болай карый алыр өчен күңелләрдә нинди генә тирән мәхәббәт дәрьясы булырга тиештер инде. Әллә бу шулай бик ямсыз ана белән бик матур бала, яки кирсенчә бик матур ана белән бик ямсыз бала арасында була микән? Соңгысы ихтимал еш очрый торгандыр. Әмма беренчесен ишеткән дә, күргән дә юк иде. Шулай да безгә кузгалырга вакыт иде инде. Бәдретдин уйнап туктагач, без хуҗалардан дуга кылырга рөхсәт сорадык. Абзый кеше ямаулы тиз башларын ышкып куйды. Ә Бәдретдин бабасына үрелеп: "Бабакай, шәкертләр бездән Фатиха бирүзен сорыйлар", диде. Бабай башын какты. Һәм без кулларны күтәрдек. Күк алашаны җигеп, капкасыз, кыймасыз,
кырыланып басып киткән ишек алдыннан урам уртасындагы тигез юлга чыктык. Бәдретдин һәм әтисебезне затып, киртә буенда янәшә басып калдылар. Юк, алай гына түгел. Алар белән бергә безнең артта авыл читендәге иң фәкыйрь йорт. Бу йортның безгә билгесез ниндер тирән сире, бәхетсезлегеме, фаҗигасеме? Әллә без аңлаудан гаҗиз биек бер өмете, бәхетеме торып калды. Кояш баюга таба борылган иде инде. Ә шулай да тургайлар көн яктысыннан туя белмәгәндәй, тагын да биек кәрәк менеп, тагын да сузыбрак, ярсыбрак, беризлексез сайрыйлар да сайрыйлар. Дөнья киң, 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 әлләләлә. Җире күге тын, буш, моңсу. Бик моңсу миңа. Бер ни эшли алмыйм үзем белән. Самавыр артыннан гына улына карап утырган ана күз алдыма килә дә, ишемнән генә тагын үкси башлыйм. Кемгәдер йодрык селкеп кычкырасым килә. Ямсыз түгел бит ул. Матур бит ул. Матур. Матур Бәдретдиннең әнисе.